Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 26 июль шимбә көне Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркиянең тышкы эшләр министры Хакан Фидан Ярданның көнбатыш үзәнлеген яулау планының ике дәүләтле чишелешкә зыян салуын һәм Израильнең озын мөддәтле мәнфәгатьләренә файда бирмәячәген җиткерде. Төрк министры Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяхуның яу астындагы Ярданның көнбатыш үзәнлеген үз җирләренә кушу шартлары тудырылган очракта икеләнмәячәген уйлавын әйтте. Бу адымның Израильнең озын мөддәтле мәнфәгатьләренә файда бирмәячәге турында кисәткән Хакан Фидан түбәндәгечә дәвам итте. Нетаньяху шартларның яраклы булуын уйласа, икеләнмәячәген уйлыйм, аның зихене максималист. Ләкин бу Израильгә киләсе дистәләгән елларда файдага булмаячак. Министр Израильнең Газадагы хәрби эшчәнлекләрен акылсыз ярсу дип атады һәм моның глобаль борчуга әйләнүен әйтте. Күпчелек илнең берничәсеннән тыш Газада 2 ел диярлек баручы сугышта инде Израиль яклы булмавын белдерде. Халыкара дәрәҗәдәге үзгәрешкә ишарәләгән министр Фидан Франция илбашы Эммануэль Макронның Фәлестиннең танылуына күрсәткән ярдәмне үрнәк итеп күрсәтте. АКШлы сәясәтчеләрдән тыш Израильдәге сионист зихенне ачыктан-ачык хуплаучы юк, диде ул. Утны туктату тырышлыклары белән бәйле буларак Фидан 3 төп сорауга игътибарны юнәлтте. Газада ярдәмнәрне кемнең таратачагы, Израиль җир өсте көчләренең чигенүе һәм Хамас тарафыннан тотыкларның иреккә җибәрелүеннән соң утны туктатуның дәвамына караган гарантиялар. Төрек министры шулай ук Израильнең Газаны җимереп кенә түгел, шул ук вакытта ачлык белән дә яшәп булмаслык хәлгә китерергә тырышуын ачыклады. Украина дәүләт башлыгы Зеленский Украинаның Русия һөҗүмнәре белән көрәшүен җиткерде. Илбашы көнчыгыштагы логистика үзәге булган Покровск янындагы бәрелешләрнең төп фронтка әйләнүен һәм гаскәриләрнең Сумы төбәгендә дә һөҗүмнәргә җавап кайтаруын әйтте. Владимир Зеленский Киев көчләренең көнчыгыштагы мөһим логистика үзәге Покровск шәһәре тирә-ягында бәрелешләр белән очрашуын һәм биредә Русиянең алгарыш тәэмин итүен белдерде. Зеленский һәр төнне видеоязмага төшерелеп барган чыгышында баш җитәкче Александр Сырскийның югары дәрәҗәле рәсми затларга брифинг биреп, Покровскның моннан соң хәрби операцияләрнең төп үзәге булуын әйтүен җиткерде. Зеленский барлык операция урыннары колачланды, аеруча Покровскка юнәлделәр, иң күп игътибар шунда, диде. Шулай ук Украина берлекләренең Русия көчләре соңгы вакытта чикне узып алга барган төньяктагы Сумы төбәгендә дә хәрәкәттә булуын ачыклады. Сырский телеграм-каналда белдерү ясап, Покровск һәм калган 5 урынны 1000 чакрымлык фронт линиясындагы иң авыр фронтлар дип атады. Русия Федерациясы җәйге һөҗүм ясарга тырышуының бәясен иң югары дәрәҗәдә түли, диде. Русия берлекләре айлар буе Покровскка таба юл тота. Халыкара кризис төркеме хәбәр иткәнчә, Берләшкән Милләтләр Оешмасы июль аенда Газада туклану өчен тикшергән 15,000 баланың 16%-нан артыгы җитәрсез туклана һәм бу Берләшкән Милләтләр Оешмасының кытлык чиген узды. БМО гомумсәр катибы Антонио Гутерреш Газада ачлыктан интегүче фәләстинлеләрнең кайгыларына битараф калучы халыкара җәмәгатьчелекне кырыс тел белән тәнкыйтьләп, моны әхлакый кризис дип атады. Гутерреш халыкара ярлыклау оешмасы гомум шурасында ясаган видеолы чыгышында булай диде. Халыкара җәмәгатьчелекнең зур өлешендә күрелүче битарафлык, җитәрсез мәрхәмәт, чынбарлыктан хәбәрсез калу һәм кешелектән ераклашуны ачыклый алмыйм. Бу гуманитар кризис гына түгел, шул ук вакытта глобаль вөҗданны тирәннән тетрәндерә торган әхлакый кризиста. Без һәр форсатта бу проблеманы күтәрергә дәвам итәчәкбез. Халыкара кризис төркеме Израильнең ярдәм блокадасы Газаны масштаблы ачлык һәм фаҗигале үлемнәргә этәрә дип кисәтү ясады һәм ашыгыч гуманитар ярдәмгә ирешү белән утны туктатырга чакырды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз.
аякларыгыз астындагы җир туфрагының юк булуын күреп, уянганыгызны күз алдына китерегез. Кокос агачларыгыз туз аркасында кырып кибеп бетәләр. Диңгез туфракларыбызны йотар. Һәм бөтен илегез бер гомер эчендә юкка чыгу алдында тора. Тувалу Көньяктын океанында инҗе кебек тезелеп киткән мәрҗән утраушоклары бата, әкрен, әмма һич туктамыйча. ТРТ Глобаль подкаст тизмәсенең бүгенге бүлеге ТРТ World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Бүгенге чаралышта 2025 елның 26 июнь көнне дөнья күргән климат визасы нәрсә ул һәм ни өчен Тувалу халкы аны алырга тели исемле язманы тәкъдим итәбез. Тын океандагы утрау иле Тувалу юкка чыга. 9 мәрҗән утрауыннан икесе инде диңгез астында югала башлады. Галимнәр илнең калган өлешенең 80 ел эчендә яшәнә алынмаслык хәлгә килә алуы мәсьәләсендә кисәтә. Исән калу кризисы алдында торган Тувалу халкының 1/3 диярлек охшашы күренмәгән әйбер ясый. Климат үзгәрешләре аркасында виза өчен мөрәҗәгать итә. Австралия белән Тувалу арасында төзелгән яңа килешү кысаларында һәр ел 280 Тувалу ватандашы Австралияга күчеп урнашалы. Бу кешеләр Австралиядә яши ала, укый ала һәм эшли ала. 2025 елның июнь айында Тувалуның 10,000 кешелек халык санының 1/3-сенә туры килгән 3000-нан күбрәк кеше системасына мөрәҗәгать итте. Килешүнең исеме Австралия Тувалу Фалепили берлеге. 2024 елда имзаланды. Фалепили Тувалу телендә яхшы күрше, кайгырту һәм ике яклы хөрмәтне белдерүче сүз. Австралия бу килешүне климатка бәйле тәүге миграция килешүе буларак кабул итә. Теркәлү бәясе 16 американ доллары. Бары тик өлкәннәр мөрәҗәгать итә ала. Бу нәрсәне аңлатасың? Шуны ачыклап салыйк. Бу гадәти качаклар кризисы түгел. Тувалу халкы сугыштан яки золымнан качмый. Алар әкрен, әмма җимергәч көчтән кача. Күтәрелүче диңгезләрдән кача. Тузлы су җир туфракны оңдырышсыз кылды. Давыл дулкыннары даими рәвештә йортларны су белән баса. Һәм эчү суы да азая бара. Климат кризисы Тувалуның аппак пляжларын һәм Фирәзә лагуннарын вакыт белән ярыштыра. Тувалу баш министры Фалететио Фалепили килешүен коткаргыч буларак бәяләде. Бу мизгел бер үк вакытта тирән проблемаларында көн тәртибенә китерә. Бер ил җир туфракларын югалтса нәрсә булыр? Бер милләт җир туфраксыз була аламы? Һәм мәдәният урыны җирлеге булмыйча исән кала аламы? Австралия Тувалу яшәре алынмаслык хәлгә килсә дә хәтта илнең мөстәкыйльлеген, суверенлыгын танырга дәвам итәчәген белдерә. Бу климат чорының геосәясәтендә мөһим хукуки адым. Фақат белгечләргә күрә, бу вазгыять катлаулы үрнәк тәшкил итә. Кайберәүләр моңа дәрәҗәле күченү миграция дип әйтсә, кайберәүләр исә идара ителгән чигенү буларак бурчылып карый. Географ Джон Коннелл утрауларда былай да бик әз эш мөмкинлеге булуын һәм шуңа күрә Тувалуның яшьләрне һәм квалификацияле эшче көчен югалта алачагын әйтә. Бу бер үк вакытта глобаль климат тәртибе белән бәйле тагын да тирәнрәк чынбарлыкка да ишарат итә. Дөньяның зур өлешендәге углерод эмиссиясеннән җаваплы бай илләр хәзер шушы нәтиҗәләр эчендә батучыларга коткару вариантларын тәкъдим итә. Ләкин бу илләр кешеләрне күчеп китәргә мәҗбүр иткән кризисны тоткарлау урынына
климат фәлакәтеннән исән калучыларны үзләренә интеграцияләүне өстен күрәләр. Тувалуның углерод чыгаруы бөтенләй юк диярлек, әмма иң авыр бәяне ул түли. Углерод эмиссияларын җитди күләмдә киметү яки Тын океаны илләренә узак вакытлы экологик ныклык тәэмин итү урынына шешелеш буларак яңа урынга күчерүне тәкъдим итә. Бу коткаргыч планы, әмма һәркем өчен түгел, бары тик критерийларга туры килгән бәхетле ашчылык өчен. Калганнар белән нәрсә булачаксың? Тувалудагы активистлар Фалепили берлеге килешүе Б планы булырга тиеш, һич А планы булмаска тиеш дип әйтә. Тувалулы яшь климат активисты Грейс Мэли вазгыятны булай дип танытты. It's an emotional one, and it's not a fair situation from our end that we are facing. Мэли моның эмоциональ яктан бик авыр һәм гаделсез вазгыят булуын әйтә. Чөнки тувалулар үзләренең йогынтылары һич булмаган диярлек бу климат кризисының җимергеч тәэсирләре белән охшаша. Аеруча үз җирләре белән төзегән бердәйлекнең тувалулы буларак барлыкларының һәм киләсе буыннарның киләчәгенең куркыныч астында булуы борчулы тудыра. Тувалу баш министры Фелити Тео килешүнең бер тик виза тәкъдим итмәвен әйтә. Моннан тыш килешү Австралиянең афәтләр, кизүләр яки хәрби һөҗүмнәр учагында Тувалуга саклану ярдәменең тәэмин ителүе вәгъдә ителә һәм моны канун белән мәҗбүр итә. Бу нинди булса бер илгә бирелгән беренче шундый гарантия. Әмма суверенлык катлаулы бер тема. Килешү Австралиягә Тувалуның киләчәктә кул куячак саклану проектларында үз сүзен әйтү хукукын да бирә. Бу да Кытай төбәктәге йогынтысын арттырырга тырышкан чорда Тувалуның геополитик кулларын бәйли. Тувалу Кытай урынына Тайвань белән рәсми дипломатик мөнәсәбәт урнаштырган бары тик 12 илдән берсе. Бу вазгыять климатка бәйле мәҗбүри күчүне, миграциядә хәтта хакимият көче сәясәтләренең ни хәтле билгеләүче булуын ачыктан-ачык күрсәтә. Тувалу ялгыз түгел. Дөнья күләмендә Кирибати, Маршалл утраулары һәм Мальдивлар кебек дистәләгән түбән биеклектәге утрау иле охшаш киләчәк алдында тора. Берләшкән Милләтләр Оешмасы 2050 елга кадәр 1 миллиард 200 миллионнан күбрәк кешенең климат үзгәрешләре аркасында үз җирләреннән күчеп китә алачагын фаразлый. 2013 елгы Париж килешүе глобаль җылылыкның артуын 1,5 градустан түбән тотуны максат итеп куйса, 2023 елдагы соңгы БМО һәм хөкүмәтләр климат үзгәрешләре панели хисаплары асыр узакында 2,4 белән 2,9 градус арасында артачагын күрсәтә. Бу исә бик күп яр буе һәм утрау иле өчен үтерегеч хәл. Тувалу Австралия килешүе алдыбыздагы чорның күз аллавы булырга мөмкин. Тәнкыйтьчеләр чын климат гаделлегенең бары тик башка яңа урыннарга барып урнашудан түгел, тоткарлауга өстенлек бирүдән торуын яклый. Бу эмиссияларның киметелүе, пычратучыларның җавапка тартылуы һәм Тувалу кебек җәмгыятьләрнең йортларын ташлап китәргә мәҗбүр булмавы өчен аскырмага инвестицияләр кертү дигән сүз. Чөнки беркем дә аталарының җир туфракларын, каберләрен, тарихларын ташлап китәргә теләми. Шулай да бик күп Тувалулы өчен вакыт азая һәм Австралиягә алып баручы билет югалган уфуктан качуның бердән-бер юлы булырга мөмкин. Шуңа без сорыйбыз: климат кризисына җавапның киләчәге шушымы? Виза кагыйдәләреме? Геополитик килешүләрме?
тавышсыз, тынсыз гына ташлап китүме. Югыйсә, диңгез күтәрелгәнче глобаль тирәктәшлек күтәрелерме? Чираттагы язмабызның ахырына якынлаштык. Климат визалары, чаралары күрү урынына күчеп китү исемне бүгенге язмабыз ТРТ World'та чыккан мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Мең еллыкның беренче ширеге. Америка Кушма Штатларының илбашы ярышы дөнья җәмәгатьчелегенең тарихи мизгелгә шаһитлек итү белән игътибарны үзенә җәлеп итте. Җумһуриятчы партия намзәте элекке илбашы Дональд Трамп булганнан соң бөтен игътибар Ак йортта 4 ел буе вазифа башкарган Джой Байденның илбашы намзәтлегенә юнәлтелде. Яшәгән сәламәтлек проблемалары бары тик ябык ишекләр артында гына түгел, халыкка ачык җылышларда да хәтта күзләргә күренерлек итеп пәйда булган Байден партия эченнән икенче чорда кабат кандидат булмау юнәлешендә яңгыраган бөтен тавышларга карамастан, илбашы ярышында кабат катнашырга булды. Демократ партияның ал сайлауында җитәрле делегат яклавында алган Байденның язмышын билгеләүче исә Дональд Трамп белән кара-каршы очрашкан президент дебатлары булды. Җумһуриятчыларның намзәте Дональд Трампка каршы телевидениедән турыдан-туры тапшырылган дебатларда илнең икътисади торышы белән бергә бик күп темада үзен бик зәгыйф күрсәткән һәм җәмәгатьчелек хуплавы 30%-ка төшкән Байденның намзәтлектән баш тарту өчен басымнар күбәйде. Реакцияларның артуыннан соң 1968 елда Линдон Джонсоннан 46 елдан соң беренче тапкыр гамәлдәге илбашы буларак Джой Байден 2024 елның 21 июль көнне ясаган белдерү белән президент ярышыннан чигенүен игълан итәргә мәҗбүр булды. Байденның үз орынына намзәт булуын теләгән вице-президенты Камала Харрисның 5 августта Демократ партиясының илбашы кандидаты булуы рәсми рәвештә игълан ителгән булса, ноябрь аенда үткәрелгән сайлау һәм Харрис һәм дә Демократ партиясе өчен тулысынча җиңелү булды. Демократ партия илбашы вазифасы белән бергә Сенат һәм вәкилләр палатасында да күпчелекне Дональд Трамп лидерлыгындагы җумһуриятчы партияга оттырды. 2008 елда бөтен дөньяда тәэсирле булган Америка Кушма Штатларындагы торак ипотекасы кризисы белән глобаль банк кризисына әйләнгән һәм финанс базарларына җимерелү куркынычы алдына китергән зур торгынлык кризисы Барак Обама җитәкчелеген кискен чаралар күрергә мәҗбүр итте. Американ Конгрессында 2 ел буе алып барылган сөйләшүләрдән соң банклар белән бергә финанс һәм социаль тәэминат ширкәтләренә катгый контрольләренә күздә тоткан Dodd-Frank Wall Street реформасы һәм сатып алучыны саклау кануны 2010 елның 21 июль көнне имзаланды. Lehman Brothers and Merrill Lynch кебек халыкара инвестиция банклары белән бергә 465 банк һәм социаль тәэминат ширкәте банкрот булган. Кризисның дөнья икътисадына үз кыйммәте исә $20 триллион булды. Дөньяның иң тыныч илләреннән берсе буларак кабул ителгән Норвегия
2011 елның 22 июль көнне бер төркем кырыслык вакыйгасы белән тетрәнде. Беренче һөҗүм Норвегиянең ул чактагы баш министры Йенс Столбергның эш офисының алдында микроавтобусның шартлау булды. Вакыйгада 8 кешенең гомере өзелде, 200дән күбрәк кеше яраланды. Якынча 2 сәгатьтән соң исә Отоя утрауындагы яшьлек лагерында үтереш булуы хәбәре килеп җитте. Кигән полиция униформасы һәм ялган таныклык белән лагерны тикшерергә килүен әйтүче, шиктән тыш уңчы Андерс Бейкеринг Брейвик исемле һөҗүмче утрауда булучыларга ут ачты. 69 кешене үтергән, 32 кешене дә яралаган һөҗүмчене соңга калып килгән полиция тире килеш кулга алды. Тикшерү нәтиҗәсендә Норвегиянең икенче бөтен дөнья сугышыннан бирле иң үтергеч һөҗүм буларак тарихка узган вакыйганың җаваплысы Брейвикның бомбалы һөҗүмне һәм үтерешне якынча 1 ел ярым планлаштыруы билгеле булды. Югославия ватандашлар сугышы вакытында сербларның һәм хорватларның һөҗүмнәре нәтиҗәсендә җимерелгән тарихи Мостар күпере 2004 елның 23 июль көнне яңадан ачылды. Гасырлар буе Босния-Һерцеговинада толерантлык һәм мәдәни төрлелекнең символы булган Мостар күперенең ачылышын Төркия белән бергә күп санда дәүләт вәкиле катнашкан тантана белән Англиянең ул чакта тәхет варисы булган принц Чарльз ясады. Османлы төрек тарихы белән бәйле тикшүнәре белән дөнья күләмендә дан шөһрәткә ия булган тарихчы профессор, фәннәр докторы Халил Иналчык 2016 елның 25 июль көнне 100 яшендә вафат булды. Әсәрләре бик күп чит телгә тәрҗемә ителгән һәм дәреслек буларак укытылган Иналчыкны үзен тарихчыларның кутыбы дип атыйлар иде. Мен еллыкның беренче ширеге. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлык кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.